Сәлам. Миңа Истанбул бик үзенчәлекле һәм бик кызыклы шәһәр булып тоелды. Бу илгә ычканда гына әле син шакыткыч матур табигать сәбәпләрен күрәсең. Төркиягә килеп җиткәч, беренче күз нәрсәгә төшә, ул бөтен җирдә флаглар булганны. Аннары әлбәттә сәгатьләр буенча син Истанбул буенча йөрисең. Аннан һәр чатында үз тарихы бар. Бу шәһәргә инде 2500 елдан артык. Урам буенча йөргәндә бик яшь музыкантларны да очратып була. Төркия кофесі турында айрым бер видео төшереп була. Икенче ел шуны эшләремдә дип уйлыйм. Дондырма сатучылары сезнең игътибарыгызны үзләренә күрсәтер өчен сезгә мини-спектакльләр күрсәтәләр. Урам ашамаклары бик күп һәм бик тәмле. Бу юлы беренче кукуроз ашадым әле. Бары тик монда, Истанбулда гына мондый картиналар таба аласыз. Төркияне һәм айрымча Истанбулны мин бик яратам. Һәм инде бу шәһәргә әле күп тапкыр кире кайтармын дип ышанып калам.